Хәерле көн, хөрмәтле азнакайлылар. Бүген мин сезгә үзебезнең мәгариф тарихын, район тарихы белән бергәләп яктыртырга тырышырмын. 1918 елда Азнакай волосында башкарма комитеты барлыкка килә һәм анда мәгариф бүлеге ачалар. Аның беренче мөдире итеп Кәримов Хәсән Хәмидулла улы билгеләнә. Ул үзенең истәлекләрендә булай дип язып калдыра. Мин бу постка билгеләнгәч, авылларда хәлдерәк кешеләрнең иләрендә мәктәпләр ача башладык. Бернинди матди база юк. Укучылар дәресләргә ач килеш киләләр, киемнәр дә юк. Гаиләдәге 5-6 балага бер пар итек. 1918 елның 1 сентябры шулай ук Азнакай тарихына аерым бер үзенчәлекле булып кирип кала. Беренче мәктәп ачыла. Мәктәп керосин лампасы белән яктыртыла. Беренче укытучылар Тайфа Зарипова, Харисова, Закира һәм Багау Фәхриевлар данлыклы бетерү турында бик тырышып эшлиләр. Укытучылар шулай ук партия һәм комсомол ячейкаларына да ярдәм итәләр. Матди база чынлап та бик начар була. Чөнки белгәнегезчә, безнең илдә гражданнар сугышы бара һәм безнең якларда да бик киң масштабта хәрби хәрәкәтләр алып барылган. Беренче укытучылар алтын хәрефләр белән безнең районыбыз тарихына, мәктәп тарихына кирип калганнар. Аларның һәрберсе турында авыл мәктәпләрендә, шәһәр мәктәпләрендә киң урын бирелгән. Яңа белем бирү системасы бик авырлык белән генә тормышка ашырыла. Безнең яклар бит бик дини яклар булалар. Большевиклар идеологиясын кабул итеп бетермиләр. Сәнәкчеләр бунты вакытында 20нчы елларда Совет властының идеяләрен пропагандалаган укытучыларны Харас Ракаевны һәм шулай ук Ишкина, Сабитова, Набиуллин, Катива дигән укытучыларны җәзалап үтерәләр. Көн сайын янап торулар. Бу фаҗигале хәлләрдә укытучыларның рухын төшерә алмый. Үзләренең һәм балаларының тормышын куркыныч астына куеп булса да, яшь буынга, балаларга белем бирүне дәвам итәләр. 22-23 елларда 1 май урамында 5 бүлмәдән торган агач бина төзелә һәм анда укучыларга 3-4 еллык белем бирә башлыйлар. 26 елда 150 урынлык мәктәп төзелә. Хәзер аның урынында бакча. 25 елда районда беренче пионерлар отряды төзелә. Анда башта барлыгы 30 гына пионер була. 30нчы колхозлаштыру елларында укытучылар партия оешмаларының алыштыргысыз ярдәмчеләре булалар. Шул чор турында Салих Ханнанов истәлекләреннән. Балалар укыту, мәдәни агарту эшләре белән генә шикләнмәде укытучылар. Алар мәктәпкә 1500 чиби, 3 сыер, 2 ат, 5 дуңгыз алып, укучыларга аларны тәрбияләргә өйрәтәләр һәм сыер савучылар әзерлиләр иде. Колхозларны белемле бригадирлар, фирма мөдирләре, механизаторлар белән тәэмин итү максатын күздә тотып, Тымытакның Трәк мәктәбе дә 29нчы елларда Крестьян яшьләр мәктәбе дип үзгәртелә. Ул мәктәптә бөтен районнан җыйналган яшьләр укый башлый. ШКМның директоры итеп Мустакыйнов Шираз билгеләнә. Ул Бөек Ватан сугышына кадәр Азнакайда да директор булып эшли Азнакай мәктәбендә, 1943 елда ул сугышта һәлак була. 31нче елда Азнакай районы барлыкка килә. Район советы составында халык мәгариф бүлеге оештырыла. Анда Азнакай, Әлкәй, Мәсгать, Тымытык, Шәкән волослары керә. 10-12 яшьлек балаларга мәҗбүри башлангыч белем бирү кертелә. Даданлыклы бетерү курслары оештырыла. 32-33 елларда беренче мәктәп 7 еллык итеп үзгәртелә. 1934 елда Тымытык районы барлыкка килә. Сез менә монда 38нче елда Азнакай беренче мәктәбенең укучылар һәм укытучылар коллективын күрәсез. Сәпәй, Карамалы, Сарлы, Мәсгать, Чуар Абдул, Сухаиш һәм Шәкән, Күктәкә, Мәлбәгыш Үшәлледә башлангыч мәктәпләр ачыла. Һәм шунда ук Тымытык, Шалпы, Әлкәй, Югары Стәрле, Кәкриелга һәм Азнакай мәктәпләре урта мәктәпләргә әвереләләр. Район буенча 15-7 еллык 42 башлангыч мәктәп барлыкка килә. Мәгариф тарихы ил язмышы белән үрелеп бара. 1937 елдагы репрессияләрендә дә байтак кына укытучылар репрессиягә эләгәләр һәм шунда ук үлеп тә калалар. Наданлыкны бетерү яшь совет дәүләте өчен зур югарылык булып тора.
Тымытык районы тәҗрибәсеннән чыгып, ничек наданлыкны бетерү өстендә эшләгәннәр күз алдына китергәле. Наданлыкны инде ликбез дип, наданлыкны бетерү ликбез дип атала инде, ликвидация безграмотности. Тымытыкның район мөдире булып, ул вакытта Хәкимов Кәшиф Овый Латипович була. Барлык инспекторлар һәм методистлар зурларны укыту буенча авыл советларына билгеләнәләр. Авыл советларында, колхозларда социалистик ярышлар узуын контрольдә тоталар. Мәсәлән, методист иптәш Фазлыев Зәки 6 колхозга җавап итеп билгеләнә. Районда 35 культармейс була. Культпахот членнарын шулай атаганнар. 1938 елны укытучыларның август конференциясендә һәрберсе 10 белемсез зур кешене укырга өйрәтергә дип йөкләмә ала һәм уңышлы башкарып чыгалар. Уңышлар Тымытык районында чыга торган трактор газетасы битләрендә яктыртылып барыла. 40 елны республикада беренчеләрдән булып Тымытык районында наданлык бетерелә. Биектау районы белән Тымытык районы Тасыр халык комиссариаты советының күчмә кызыл байрагы белән бүләкләнә. Иң актив 10 укытучы Мәскәүгә путевкалар һәм кыйммәтле бүләкләр белән бүләкләнә. Мәгариф инспекторларының эше поселокның һәм районның мәктәпләре белән бәйле. Ул вакытларда авылларга тикшерергә мәгариф бүлегенең аты белән йөриләр. Кунып калган чакларда күп була. Сугышка кадәр Ознакай районы мәгариф бүлеген Шәрәфетдинова, Шәрәпов, Хаҗи Әхмәтов, Әхмәт Шәриф, Җәләев, Хайретдиннар җитәкли. Шулай балалар шау килеп укып ятканда мәктәпләрдә чыгарыш кичәләреннән соң сугыш башлана. Сугыш башлану бөтен мәгариф системасына канлы шәүлә булып ята. Ир-ат укытучылар барысы да диярлек. Мәктәп стенасыннан кичәгенә тәмамлаган егетләр һәм шулай кызлар да сугышка китәләр. Безнең районнан 170-тән артык укытучы сугышка китә. Алар урынына яңа гына 10-нчы классны тәмамлаган кызлар эшкә килә. Кайбер фәннәр укытылмый да диярлек. Мәктәпләрдә белемнең торышы да бераз түбәнәя. Мәктәпкә йөрүче балалар да кими. Алар май айыннан башлап октябрь айына кадәр зурлар белән басуда. Барысы да фронт өчен, барысы да җиңү өчен дигән девиз астында кулларыннан килгәннең барысында эшлиләр. Укытучылар да басуларда эшли, сугышчыларга посылкалар әзерлиләр, халык арасында агитация эшен алып баралар. Танк колоннасы, һава эскадрильясы өчен акча җыялар. Мәктәп өчен утын кисәргә дә үзләре йөри, концертлар, спектакльләр куялар. Көндез мәктәптә укытсалар, төнлә ашлык чистарталар. Һәм авыл советы бинасында дежур торалар. Бөтен авыл халкына, бөтен халыкка үрнәк булып торалар. Коммуна газетасының 42 елда чыккан 3 сентябрь санына күз салып. Укучылар дару үләннәр җыюда зур активлык күрсәтәләр. 24 килограмм кышыткан яфрагы, 12 килограммга якын әрем яфрагы җыеп тапшырдылар. Күп күләмдә миләш җыйдылар. Дару үләннәре җыю әле дә дәвам итә. Эвакуацияланып кайткан укучыларны күпчелек рус авылларына һәм район үзәглекләре булган Тымытык белән Ознакайга урнаштыралар. Ә укытучылар татар мәктәпләрендә рус һәм чит телләр укыталар. Ләкин укырга теләкләре булса да, күп балалар аяк киемнәре булмау сәбәпле мәктәпкә йөри алмыйлар. Фронттан килеп торган кайгылы хатлар да мәктәпкә йөришнең түбән булуына тәэсир итә. Нәтиҗәдә укырга йөрүчеләр барысы 60-70% кына тәшкил итә. Хәерчелек, ачлык. Китаплар, дәфтәрләр кытлыгы килеп баса, язар өчен Кораны Кырымнан языйлар. Укытучылар әти-әниләр белән сөйләшүләр алып баралар, кайбер балаларны өйләренә барып укыталар. Шундый авырлыклар булуына карамастан, ул чор укытучылары мәктәп программасын үтәүгә ирешкәннәр, ачык дәресләр дә, тәҗрибә уртаклашуларда булган. Пионер һәм комсомол оешмалары да эшләрен дәвам иткән. Төрле тематик кичәләр дә үткәргәннәр, октябрь бәйрәмнәре, беренче һәм соңгы звоноклар. Соңгы звоноклардан соң үзләре укыткан укучыларын ут эченә фронтка озату аларга бик авыр булган. Мәгариф бүлеге мөдире булып ул вакытларда сугыштан яраланып кайткан укытучылар җитәкчелек иткән һәм еш алышынып торганнар. Менә алар Хәсәнов Рәхимҗан, Мортазин Магин, Зәйнетдинова Махиялар. 1943-44 елларда СССР халык комиссариаты карары белән мәктәпләрдә укучылар өчен кагыйдәләр кертелә,
укучы баланың белемен һәм тәртибен бәяләү өчен 5 баллы система булдырыла. Безнең районнан 74 укытучы сугышта һәлак була. 25 яраланып кайта. 74 сугышчы мобилизациядән соң укытучы булып урнашалар. 21 сугыш ветераны узак еллар буе районыбыз мәктәпләрендә мәктәп директорлары булып эшлиләр. 80 сугыш ветераны төрле фәннәрдән белем бирәләр һәм укучыларның яраткан укытучыларына әйләнәләр. Сугыштан соң районның мәгариф бүлеге мөдире булып Хәкимов Кашип Латипович билгеләнә. Һәм шулай ук Сәйд Әхмәдиев, Мөхтәсим Галиев, Бәгыйс Зәйнуллиннар да җитәкче булып эшлиләр. Сугыштан соңгы еллар билгеле инде мәктәпләрнең күтәрелеш еллары. Төрле сәбәпләр аркасында укый алмаган балалар мәктәпләрдә укуларын дәвам итәләр. Барлык фәннәрдә укытыла башлыйлар. 1951 елда Азнакай төбәкләрендә нефть ятмалары табыла. Советлар Союзының төрле төбәкләреннән Азнакайга гаиләләре белән нефтьчеләр агыла. Мәктәптә укулар кыенлаша. Кайбер класслар 3 сменада укытылалар. 51-58 елларда Азнакай мәгариф бүлеген Хәкимова Әкрәмә Хәкимовна җитәкли. РСФСРның атказанган укытучысы ул. 54 елда Азнакайда 2нче мәктәп ачыла. Аның беренче директор итеп Бикшәнтаев Григорий Давидович билгеләнә. Узак еллар, 20 елдан артык мәктәпне шәһәрнең почетлы гражданины Мустакимов Таймас Ширазович җитәкли. Аны укучылар төрле яклап белемле, көчле математик буларак искә алалар. Таймас Ширазовичтан соң эстафетаны Гадилә Масутовна кабул итеп ала. Икенче мәктәп белем бирү буенча көчле белемле, эрудицияле укытучылар коллективы белән районда гына түгел, республикада да алдынгы урыннарга ирешә. 1955 елда Азнакай районында пионерлар һәм мәктәп балалары йорты ачыла. Ул Комсомольский урамындагы агач бина була. Аның директоры итеп моңа кадәр Комсомол райкомында эшләгән Айдагулова Жиляк Нуриевна билгеләнә. Ул чорда пионерлар йортында фотография, тегү-чигү, бию, баян, авиамоделчеләр түгәрәкләр эшли, туристлар түгәрәгенә бик күп балалар тартыла. Мәктәпләрдә тимурчылык хәрәкәте киң җәелдерелә. Шул елларда Жиляк Нуриевнаны күп кырлы талант иясе, көчле оештыру сәләтенә ия булган Шакирова Зөлфия Инкилафовна алыштыра. Ул җитәкче булган вакытта иң яхшы пионер отрядлары, өлкән пионер вожатыйлар үсеп чыга. Факел штабыдан казана, старт сборлары, район слетлары, дуслык костерлары Зөлфия Инкилафовнаның хезмәт җимешләре. Ләкин 1991 елның 28 сентябрендә пионерлар оешмасы бөтен ил буйлап эшләүдән туктый. 95 елның 15 сентябрендә яңа агым балалар иҗтимагый хәрәкәте Татарстан варислары союзы барлыкка килә. Тарихка күз салуны дәвам итик. 1935 елда Шкаповкада беренче пионер лагерь ачыла. 37-38 елларда Әлкәй, Сәпәй, Тырыш авылларында колхоз пионер лагерьлары эшли. Сугыш вакытында да ул лагерьлар эшлиләр. 51 елда Яхшыбар, Усай, Сарлы, Күктәкә һәм башка авылларда лагерьлар эшли башлый. 60-70 елларда шәһәр балалары өчен Каенкай, Кояшкай, Бөркеткәй, авыл балалары өчен Нараткай пионер лагерьлары ачыла. Кичке мәктәпләр мәгариф тарихында аерым бер урын алып торалар. Азнакайда беренче кичке мәктәп 1953 елның октябрендә эшли башлый. Беренче директор Аминова Тәскир Абдуллаевна була. Елдан укучылар саны арта бара. 70 елларда Азнакай кичке яшьләр мәктәбендә 800-гә якын егет һәм кыз белем ала. Авылларда да, урта мәктәпләрдә дә кич белән яшьләрне укыталар. Ул чорда илдә һәрбер яшь кешегә урта белем дигән девиз киң җәелдергән була. Кичке 10-11ләргә кадәр мәктәпләр гөрләп тора. Атнага 4 тапкыр яшьләр авыр хезмәт көненнән соң белемнәрен күтәрергә мәктәпләргә җыелалар. Укытучылар яшьләр эшләгән оешмаларга, цехларга еш баралар, гаиләләрендә булалар. 70-80 елларда Азнакай районының кичке яшьләр мәктәпләре республиканың көньяк-көнчыгышында укыту тәрбия эшләрен оештыру буенча алдынгы урыннарда булалар. Тәҗрибә уртаклашырга Татарстанның бик күп районнарыннан киләләр. Яшьләр мәктәбе 2008 елда үзенең эшләвен туктата. 1958 елда ачылган 3нче мәктәпне
Директор булып Хакимова Әкрәмә Хакимовны кабул итеп ала. Иң беренче Теплицада 3нче мәктәптә ачыла. Биология укытучылары Андреенко һәм Черновалар җитәкчелегендә анда чәчәкләр үстерелә һәм ул чәчәкләр Мәскәүдә ВДНХда катнашып югары бәя алалар. 1962 елда 4нче мәктәп ачыла. Аның директоры итеп Хакимов Кашип Латыйп улы билгеләнә. План буенча 24 класслы булып ачылырга тиеш булса да, балалар күп булу сәбәпле 32 класс бала җыела. Мәктәптә укулар 2 хәтта 3 сменада оештырыла. Ул чорларда 4нче мәктәп районда иң хөрмәт казанган мәктәпләрнең берсе була. 1963 елны Актүбә эшчеләр поселогында санаторий мәктәбе ачыла. Бу мәктәп 1987 елга кадәр эшли һәм яңадан коррекция интернат мәктәбе итеп үзгәртелә. Шул ук елларда Азнакайда да интернат мәктәбе ачыла. 1963 елдан мәгариф бүлеген Якупов Мәсгуд Ягудаевич җитәкли. Кырыенда үзе кебек көчле коллектив тупларга ирешә, башкаларны да үз артыннан ияртә белә ул. 1969 елда 5нче мәктәп ачыла. Аның беренче директоры Дригалов Владимир Петрович була. Ул 42 ел гомерен балалар тәрбияләүгә багышлый, 33 елдан артыгын 5нче мәктәпне җитәкли. 1967 елда октябрьнең 50 еллыгына безнең Азнакай районында 12 урта, 21 еллык 41 башлангыч мәктәп була. Анда барлыгы 15 мең бала белем ала. 3 мәктәп-интернат була, районда 49 балалар бакчасы һәм ясли була. Аларда 2500 бала тәрбияләнә. 1971 елдан 81 елга кадәр Рано бүлеге мөдире булып Җәләев Шакирҗан Хисамиевич сайлана. Шакирҗан Хисамиевич РСФСРның халык мәгариф отличнигы, РСФСРның атказанган укытучысы. Ул эшләгән чорларда бик күп авыл мәктәпләре урта белем бирү мәктәпләренә әвереләләр, типовой 8 еллык урта мәктәпләр, балалар бакчалары төзелә, укытучылар өчен йортлар салына. 1976 елда 6нчы мәктәп ачыла. Аның беренче директоры итеп төрле яклап эрудициялы физик укытучысы Демидов була. Чын психолог, әз генә вакыт эчендә тәҗрибәле укытучылар җыеп өлгерә ул. 1976 елда УПК мәктәп-ара укыту производствосы комбинаты эшли башлый. Комбинат халык хуҗалыгының төрле тармакларында эшләү өчен кадрлар әзерләү мәктәбенә әйләнә. Аның беренче директоры Егоров була. 90нчы елларга инде УПКда 15тән артык һөнәр бирә башлыйлар. 2008 елда УПК бетерелә. 1981-90 елларда мәгариф бүлеге мөдире Хаҗи Әхмәтова Эльвира Нуриевна була. Ул җитәкчелек иткән чорда производство укыту кертелә. Барлык мәктәпләрдә дә ашханәләр өчен яшелчәләрне үзләренең производство участокларында үстерә башлыйлар. Балалар бакчасы, башлангыч мәктәп комплекслары барлыкка килә. Авылларда колхоз белән, класс белән колхозларга калдыруны да безнең район беренчеләрдән булып күтәреп чыга. 1987 елда Азнакай шәһәргә әйләнгәч, район мәгариф бүлеге, шәһәр мәгариф бүлекләре барлыкка килә. Ул вакытта җитәкчеләр булып Еникеев Энзил Ханипович, Ушаева Рима Инсафовна, Нургалиев Ришат Раусович, Вафин Ирек Анваровичлар булалар. 90нчы еллар мәгариф системасында күп үзгәрешләр булу белән эпохага кирип кала. 90нчы елда Азнакайның 7нче урта мәктәбе ачыла. Аның беренче директоры Усманов Самат Батталович билгеләнә. Ул мәктәпне 15 ел җитәкли. 1992 елда район һәм шәһәр мәгариф бүлекләре берләшә һәм район мәгариф идарәсе барлыкка килә. 1992 елдан башлап 20 елдан артык мәгариф бүлеген Гыйләҗев Дамир Рашат улы җитәкли. Ул җитәкчелек иткән чорда мәгариф идарәсе күп үзгәрешләр кичерә. Барлык мәктәпләр дә типовой биналарга күчереләләр. Тулы булмаган мәктәпләр урта мәктәпләргә әйләнәләр. Азнакай районы буенча бик күп яңа мәктәпләр сафка баса. Шул ук елларда татарча укытылуга да нык игътибар бирелә. Класслар компьютерлар белән тәэмин ителәләр. Укыту процессында да, дәүләт имтиханнары тапшыру процессында да үзгәрешләр кертелә. 2008 елда бердәм дәүләт имтиханнары ОГА һәм ЕГЭлар барлыкка килә.
Сәләтле балалар белән киң кырлы эш алып барыла. Укучылар һәм укытучылар Чулпан конкурсында, мәктәпләр республикада үткәрелгән ел укытучысы, ел мәктәпләре конкурсларында актив катнашалар һәм җиңеп чыгалар. Республикадан тәҗрибә уртаклашырга укытучылар, директорлар, мәгариф бүлеге җитәкчеләре еш киләләр. Мәгариф идарәсе методистлары, инспекторлары район укытучылары белән берлектә киңәшмәләр үткәрәләр, мәктәпләргә чыгып тикшерәләр, күрсәтмә дәресләр үткәрәләр. Методик әсбаплар эшлиләр. Бик озак еллар мәгариф системында эшләгән Камалиева Осман Мөхәммәтҗановна, Сәетова Тәслия Арслановна һәм бик озак еллар мәгариф хезмәткәрләренең профсоюз оешмасы рәисе булган Хасанова Рәмзия Миргасимовна һәм башка бик күпләрнең тырыш хезмәте зур хөрмәткә лаек. 1992 елда тагын бер вакыйга. Азнакайда татар гимназиясе ачыла. Гимназия укучыларга белем бирү өстенә төрле яктан алга киткән шәхес тәрбияләүне максат итеп куя. Аның директор итеп Шәйхов Рим Ахатович билгеләнә. Балалар йорты 1990 елдан алып 2006 елга кадәр эшли. Анда эшләүче укытучылар һәм тәрбиячеләр балаларга ана җылылысын бирергә, жылы үй атмосферасы тудырырга тырышалар. Аның директоры озак еллар Хаҗи Әхмәтова Эльвира Нуриевна була. 1993 елны шул ук бинада 8нче мәктәп ачыла. Аның директоры итеп Садретдинов Мисбах Мингазетдинович билгеләнә һәм 17 ел җитәкчелек итә. 1997 елда мәгариф бүлеге мөдире Дамир Ашатович инициативасы белән мәгариф музеена нигез салына. Музейның беренче директоры булып Айдагулова Җиләк Нуриевна була. Ул үз янына озак еллар эшләгән укытучыларны җыеп, төрле мәгълүматлар туплый. Музейда мәгариф оешмасының беренче көненнән башлап булган мәгълүматлар тупланып кала. Ул бүгенге көндә Россия статусы алган, үзендә 2000гә якын экспонат туплаган музей. 2006 елда 320 укучыга исәпләнгән 9нчы мәктәп ачыла. Аның директоры итеп Хәмидуллин Гаяз Мөҗәгыйть улы билгеләнә. Шулай ук Тымытык урта мәктәбе дә яңа бина белән тәэмин ителә. Дамир Ашатовичтан соң мәгариф идарәсен Хәмидуллин Гаяз Мөҗәгыйть улы җитәкли. Ул елларда Азнакай шәһәрендә 19нчы номерлы балалар бакчасы ачыла. Зарипова Эльвира Йылдызовна 2010-17 елларда мәгариф бүлеге җитәкчесе була. Ул чорлар оптимизация еллары булып район мәгариф тарихына кирип калалар. 2014 елда Азнакайның беренче мәктәбе 350 урынга исәпләнгән яңа бинага күчә. Әйтеп үтәргә кирәк, 100 еллык тарихы булган беренче мәктәпне 1957 елдан 77 елга кадәр сугыш ветераны, РСФСРның мәгариф отличнигы Хәмзин Хәләф Хәмзинов җитәкли. 1980 елдан алып 2014 елга кадәр 37 ел мәктәптә РСФСРның атказанган укытучысы Абдуллин Мөнир Мәгавиевич директор була. Яңа Юл микрорайонында 50 урынга исәпләнгән балалар бакчасы ачыла. Авылларда килеп йөрүче укучылар өчен автобуслар бирелә. Бик күп укучылар грант конкурсларында катнашалар һәм җиңәләр. Укытучылар һәм укучылар арасында ГТО нормаларын тапшыру кертелә. 2017 елның 1 сентябрендә беренче мәктәпнең иске бинасына Азнакай коррекцион мәктәбе күченә. Бүгенге көндә районда 55 балалар бакчасы бар. Аларда 3548 бала тәрбияләнә. Шуларның 496-сы авылларда. Нәниләргә 1179 кеше хезмәт күрсәтә. Шуларның 504-се педагоглар. Укучылар төрле олимпиадаларда катнашалар һәм призлы урыннар яулыйлар. Ел укытучысы Йөрәгемне балаларга бирик республика конкурсларында катнашалар. Мәктәп базаларында мәктәп алды пионер лагерьлары эшен дәвам итә. 2018-20 елларда мәгариф бүлеген Рахманов Альберт Мәгалим улы җитәкли. Бердәм дәүләт имтиханнарында укучылар елдан-ел яхшырак нәтиҗәләргә ирешәләр. Көннән-көн мәктәпне алтын һәм көмеш медальләргә тәмамлаучыларның саны арта бара. Волонтерлык хәрәкәттә көннән-көн ныграк җәелә. 2018 елда Мәлбәгыш мәктәбе ачыла. Татнефть ярдәме белән ачылган заманча лаборатория районда гына түгел, Рәсәй күләмендә дә танылды хәзер. Мондый лаборатория бездә 3: Актүбә мәктәбе
һәм җиңү бистәсендә. 2018 елда 220 урынлы Сандугач балалар бакчасы сафка басты. Иң яхшы укытучылар, тәрбиячеләр яшь буынны тәрбияләүгә керткән өлешләре өчен күкрәк билгесе, орден медальләр белән бүләкләнәләр. Илебезнең югары исемнәренә лаек булалар. РСФСР халык мәгарифе отличнигы, ТАССРның халык мәгарифе отличнигы күкрәк билгесе белән бүләкләнүчеләр бүгенге көндә 165. Бүләкләнүчеләр хәзердә дәвам итә. РСФСРның атказанган укытучы исеме безнең районда 8 кешегә бирелә. 4 укытучыга 2015 елда Хакимов Кашип Латыповичка 4-нче мәктәп, ягъни лицей, 2015 елда Хакимова Әкрәмә Хакимовна 3-нче мәктәп, 2018 елда Хамзин Халев Хамзинович 1-нче мәктәп һәм 2019 елда Калинина Евдокия Петровналарга 6-нчы мәктәп мемориаль такталар ачылды. Бүгенге көндә мәгариф идарәсен эрудицияле, таләпчән, тәҗрибәле җитәкче Гыйләҗева Зөлфия Солтангировна җитәкли. 1000-нән артык укытучылар армиясе укучыларның белемнәрен күтәрү өстендә армый-талмый эшлиләр. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезгә җиткерәсе тарихи мәгълүматларым шулар иде. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә.